Тилмереп, күз яшьләремне агызып, әтием кайтса иде, әтиемне күрсәм ие, нигә минем әтием юк икән диеп тилмереп яшәгән бер бала идем инде мин. Әгәр дә ул менә кайтып керә икән, мин аны аягына егылып, әтием дип кочаклар идем. Юк, булмады. Булмады. Гомер буена тилмереп, әти дип әйтергә тилмереп яшәдем. Безгә бирәләр 350 грамм ипи. Ә эшләмәгән әбиләргә, менә минем әбигә 250 грамм бирәләр. Иртә белән э, нидән кич э, нидән барадыр, иртә белән чиратка. Әби мине күтәреп барадыр. Әнә шул кибетнең ниенә тәрәзә төбенә утыртадыр. Ит, ипине китергәнче көтеп утырадыр. Ипи чи. Ашый торган түгел инде ул. Шуның хәл әче ул. Менә шул ипине ашап үстек инде. Сугыш башланган, әти киткән, мин әтине күргән бала түгел. Әти дип әйтергә тилмерәм. Бер вакытны Волга буенда бәрәңге утыртырга җир бирделәр. Менә шуннан бер военный кайтып килә. Балалар белән уйнап йөргәндә, борылып карадым да, әнә минем әтием кайтып килә дим. Килде, минем яннан үтеп китте. Ә нигә китте ул диләр, өйгә кермәде диләр. Ә ул мәйтәм, миңа конфет алырга китте. Менә шуннан бу абый һаман йөри инде, кайта, килә, военный киемдә ул. Менә әтием кебек күргәнмен инде мин аны. Менә юләрләнгәнмен. Бер вакытны кайтып килә, йөгереп әнигә кердем. Әни, әти кайтам, әйтәм. Әни аягына менә бер әйбер кимәгән ки, йөгереп чыгып китте. Теге кеше үтеп китте. Әти үтеп китте дим. Менә шуның хәлен юләрләнгәнмен инде, әти диеп. Шуннан әни икенче көнне Көтеп торып теге кешене туктатып, зинһар гафу итегез, әтиегезгә әтиенә ошата. Киткән вакытта маңгаеннан я булмаса башыннан гына сыйпап китегез дигән. Менә шул абый кайткан вакытта мине күтәреп аладыр ие, кочаклыйдыр ие. Чат башына хәллек алып барадыр ие. Менә шундый кечкенә генә конфетлары бар ие ул вакытта, подушка диләр яны. Шул конфетларны бирәдер ие. Менә шуның хәллек тилмереп гомер иттем мин. Әтине күрергә зар булдым, но әтине күргән бала түгел. Менә шул үлем хәбәрен китергәннәр. Мин аны хәтерлим. Әни мине кочаклап, чүгәлгән кие, балам, әтиең юк бит инде дип елаганы хәтеремдә. 41. 42-ләр авыр булган. 42-ләр, 41-ләр авыр булган. Ягарга утын юк. Шуның хәле салкын, кияргә кием юк. Ашарга ризык юк. Менә ул вакытларны мин хәтерләмим дә, аларын әбиләр белә инде. Пәрдәләрне кыралар ие. Пәрдәләр кыру. Беркемгә дә беркем дә әйтмиләр. Абыстайга менә чакыралар, абыстай теге кайчык менә бара. Дин бик каты, бик катылык бу вакытта. Динне Алла юк, теге юк, бу юк дип менә шулай торалар. Менә шуларны әкренләп кенә, караңгыда гына, төнлә белән генә аш үткәрәләр. Мәрҗани вакытта мәчеттә бердән бер мәчет иде ул. Анда үлемнәрне, ниләрне нитәләр. Аннан ары менә мин үсә башлагачтан инде Теге ураза вакытында шул Мәрҗанидән хәбәр киләдер иде. Береннән беренә килә-килә, авыз эчкәнне йөгереп барып, әбигә, әнигә кереп әйтәдер, авыз эчтеләр дип. Мәрҗани мәчете бетмәде. Җәй көне авылга кайтарадыр инде әни, теге туганнарга. Анда балтырганнар, аннары теге э, ниләр, какылар, шуларны җыеп, шуларны ашап йөридер. Аннан ары теге бәрәңге алган вакытта калган бәрәңгеләр була бит инде. Шул бәрәңгеләрне тибет-тибет чыгарып, шуның крахмалыннан коймак пешерәләр иде. Менә шундый хәлләрне хәтерлим. Күлмәкне әни үзенең күлмәген кара күлмәк, ул катын, каты күлмәк, шул каты күлмәкне миңа күлмәк итеп тектеләр. Алъяпкыч, ак яулык, ул чәчәкле, шул ничә ак яулыкны китереп, шуннан алъяпкычны итеп, алъяпкыч булды. Бер вакытны әни, ул вакытта бишенче класста укыйм мин. Аякка кияргә юк. Бер әйбер юк аякка алырга. Спекулянт инде дә. Бот алды. Бота каблук белән. Мәктәпкә барам, ишек төбендә Мөнәвәрә Загитовна тора, завуч, карап тора балаларның килгәннәрен. Мине күрде дә, әле сиңа андый аяк киеме кияргә бик иртә диде дә куып кайтарып җибәрде. Елап кайтып кердем өйгә. Әни әйтә, ни булды ди. Мәйтәм, әни мине Мөнәвәрә апа куып кайтарды. Нигә мәйтәм? Нигә ди? Аякка мәйтәм менә мондый боты кигәнгә. Әни алып китте мине мәктәпкә. Барып керде. Завуч, директор бөтенесе нидә учительницада утыралар. Менәвәрә ди. Тагисында юк инде ул. Менәвәрә. Нигә ди минем баламны кертмәдең ди. Аңара бит әле иртә андый боты кияргә ди. Алып бир миңа ди, табып бир менә шундый ботын ди, драп галыш ди. Мин аны ди актык акчама алам ди. Кияргә әйбер булмаганга ди, мин аны актык акчама алып киерттем ди. Мин аңарга нәрсә киертим ди. Шуннан мине кертә башладылар. Лапта дигән уен уйныйдыр ек. Аннан ары бой за родину дип кардан окоплар ясап, бер якта ниләр, немецлар, бер якта ниләр, Ата-ата уйныйдыр ек, җиңеп дип. Менә шундый уеннар иде. Аннан ары ни анда тимер юл үтәдер, тимер юлыннан кайткан вакытта да тау бар иде. Шул тауга мондый теге нитеп фанера алып барып, шул таудан шуадыр ек. Ул инде пальтолар катып киләдер ие. Һәр елны ни ясыйдыр ие. Снижение ясыйдыр ие. Әйбернең бәяләрен киметәдер ие. Бәяләр кимидер ие һәр вакытта да. Һәр вакытта халыкка ни итмәде ул, начар күренмәде ул. Аны нигә яманлыйлар, мин аны белмим. Ну, каты торды диктатор, конечно, диктатор иде. Бер вакытында бер әби парк яныннан үтеп бара икән, таеп егылган. Аягы тайган инде, сөренеп егылган. Әби егылдың бит дигән шуннан тегендә Сталин, Ленин, Карл Маркс тора икән. Менә шушы бәдбәхетләргә карап егылдым дигәннәр дә өтермәгә киткәннәр әбине. Менә шундый хәлләр булды. Ну, катылык иде инде. Һәрбер өйгә кереп, менә участковыйлар кереп йөриләр иде. Андый мондый ниләр юкмы? Килгән кешеләр юкмы? Дезертирлар юкмы? Участковыйлар йөреп торалар иде. Куркалар инде. Бик каты ни иде, катылык иде. Катылык иде. Бер артык әйбер әйтергә ярамыйдыр, я. Әни инде болай да ни дә курка иде. Балам, тыныңны алма. Алар ниткән вакытта бер әйбер дә әйтмә, берәүнең дә янына барганда бер әйбер дә әйтмә, балакаем дип торадыр, я. Халык береннән бере куркадыр, я. Андый теге Прокламацияләргә мин аларга риза түгел. Сугыш вакытындагы ниләрне алар күрмәгәннәр, алар аны белмиләр. Аның нинди авыр икәнен аңламыйлар. Шуңарга күрә нәрсә кирәк, шуны әйтәләр. Юк. Сугыш вакытындагы хәлне Ходай Тәгалә күрсәтмәсен бүтән вакытта берәүгә дә. Аны күргәннәренең күргәннәре менә әле дә хәтердә. Бала вакыт, бала вакыт булганда да хәтердә ул минем. Ул диләргә, җыен килде киттеләргә, хәзер бер әйбердән дә риза түгелләр, ризык күп. Ашарга күп, Аллага шөкер. Менә ул вакыттагы хәлне күрәләр икән алар. Алар аны менә андый әйберләрне әйтмәсләр иде. Тәртипкә өйрәтте. Тәртипкә өйрәтте, әйбернең кадерен белергә өйрәтте, акчаның кадерен белергә өйрәтте. Мин бер генә дә, менә бер генә тиенне дә әрәм итәргә өйрәнмәдем. Бөтенесен әйбәтләп кенә тотып, шулай итеп итеп.